Хәзер иншаллах Аллаһның рәхмәте белән китапның асылына керербез һәм шушы хадис белән шарх белән таныша башларбыз иншаллах. Җәбраил хадисе. Хәзер әлеге хадис китереләбез, бу хадисның арабчасын укып тормасбыз. Татарчасына гына күчербез иншаллах. Кем танышасы килә китапта, буның арабчасы да китерелә, хәрәкәтләр белән китерелә. Китапның кулында китабы булган кеше иншаллах таныша алалар. Әйдәгез. Башлыйбыз әлеге бөек бәрәкәтле хезмәт белән. Ни өчен бәрәкәтле? Чөнки бу хезмәтне бар дөнья кабул итеп алган, машаллах. Җәбраил хадисе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Умарның радиллаһу анһу сүзләреннән булай дип риваят ителә. Һәм әлеге хадис хәзер бәян ителә башлый. Менә шушы урында Умар дип искә алдык һәм әйткәнебезчә әлеге китапның үзенчәлекләреннән нинди дә булса сахабаның исеме искә алына икән, әлеге сахаба хакында бер-ике сүз белән генә монда аның тормыш юлы аңлатылып бирелеп китә. Һәм әйдәгез хәзер Умар белән танышып китик әле. Умар бин Хаттаб бин Нуфайл бин Абдул Узза бин Рабах бин Абдуллах бин Курт бин Разах бин Ади бин Кааб бин Луай. Ул икенче халиф. Аны Әл-Фарук, ягъни хак белән ялганны айыручы дип атаганнар. Исән чагында ук җәннәт белән сөендерелгән 10 сахабаның икенчесе. Ул Курайш кабиләсенең дәрәҗәле кешеләреннән була. Пәйгамбәрлек чоры башланганнан соң 5нче яки 6нчы елны ислам динен кабул итә һәм мөселманнарның хәлләре көчәюгә бик зур сәбәпче була. Менә машаллах, менә шуны гына карагыз. Ягъни бу 5 ел буе, яисә 6 ел буе пәйгамбәрбез белән сугышып килгән машаллах. Ислам динен кабул итмичә сахабаларны җафалап, алардан көлеп машаллах, мәсхәрә кылып. Хәтта нәрсә дип әйтә торган булганнар. Умар ислам динен кабул итер микән дигәч, Умарның ишәге ислам динен кабул итә, ләкин Умар үлсә дә ислам динен кабул итми дип әйтә торган булганнар. Ләкин йөрәкләр кемнәрнең кулында, машаллах? Аллаһ Тәгаләнең кулында. Һәм пәйгамбәребезнең дуа кылган, бик сораган Аллаһ Тәгаләдән. Һәм Аллаһ Тәгалә менә, машаллах, йөрәген ачкан, һәм нинди бөек кешеләрдән булган ислам тарихында. Хәтта пәйгамбәребез нәрсә дигән була? Умар, дөреслектә шайтан синнән курка ди. Әгәр дә син урамның бер ягыннан барсаң, шайтан шул юлны икенче ягына чыгып китә бөтенләй ди. Хәтта шайтан курка торган булган, субханаллах, Умардан. Әбу Бакрның радиллаһу анһу васыяты белән аның үлеменнән соң Умар халиф булып кала һәм шушы вазифасын тиешле рәвештә башкара. Һиҗри хисап белән 23нче елда Зулхиҗҗа ае тәмамланырга 4 көн калганда, иртәнге намазны укыган вакытта утка табынучылардан булган бер кол аңа хәнҗәр белән ташлана, ягъни пычак белән. Шушы хәлдән соң 3 көн узгач ул вафат була. Аны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм Әбу Бакр радиллаһу анһу янәшәсендә җирлиләр. Умар бин Әл-Хаттабны беренчеләрдән булып Әмирул муъминин, мөселманнарның әмире дип атый башлар. Ул мөселманнар өчен яңа һиҗри исәпне билгели. Аның идарә иткән чоры 10 ел, 6 ай һәм берничә көн дәвам итә. Аллаһ аннан разый булсын. 23нче елда вафат була бу һиҗри исәп белән. Һәм аның үлемендә беләс шул иртәнге намазны укый башлагач, Аллаһу әкбәр дип тәкбир әйтү була. Менә теге кул мәҗүси йөгереп чыга да шушы пычак белән кадый. Һәм агуланган була шул пычак. Кадый һәм соннан кешеләр ишетә Умарның: "Мине үтерделәр" дип әйтә Умар. Шуннан соң инде ул җыгыла һәм теге кеше турып чаба, чапканда да пычагы белән уңга сулга булгап әле берничә сахабаларны җәрәхәтле, ялгышмасам анда 5-6 сахаба үлә шулай кушы яраландан соң. Һәм шушы үлем хәлендә ятканда Умар ибн Хаттаб Аишәгә җибәрә кешеләрне, Аиша янына. Аиша ди, мин үлгәч мине Әбу Бакр һәм пәйгамбәребез янәшәсендә җирләргә рөхсәт итәләр ди. Чөнки Аиша радиллаһу анһа үзе теләгән була, вафатыннан соң шу Әбу Бакр һәм пәйгамбәребез янәсендә, янәшәсендә җирләүләр. Һәм Умар ибн Хаттабның шушы
теләген ишеткәч, Аиша радиллаһу анха аңа рөхсәт итә, ярый ди, сине Әбу Бакр һәм Пәйгамбәрбез янында җирләрбез, үз урынымны инде сиңа бирәм ди. Һәм без беләбез, хәзерге көндә дә менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, Әбу Бакр һәм Умар радиллаһу анһума, алар инде бергә җирләнгәннәр. Әйтәбез, хәзер әлеге хәдис белән таныша башлыйбыз. Умар нәрсә дип әйткән? Бер вакыт без Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям янәшәсендә утырганда, һич көтмәгәндә яныбызга күз явын алырдай ак киемле, кап-кара чәчле ниндидер бер ир кеше килде. Кыяфәтенә караганда, аны сәфәрдәге кеше дип әйтеп булмас, һәм безнең арада аны беркем дә белми иде. Ул тезләре бер-берсенә тиярлек итеп, Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям каршына килеп утырды, кулларын үз аягы өстенә куйды. Кайбер риваятләрдә кулларын Пәйгамбәрбезнең аягы өстенә куйды дигән аңлатмада килә. Һәм: "Эй Мухаммад, миңа ислам хакында хәбәр ит әле. Я Мухаммад, ахбирни анил ислам." Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям, исламның асылы синең Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы бер илаһ дә юк, һәм Мухаммад аның илчесе дип шаһадат бирүңнән. Ягъни ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ дип шаһадат бирүңнән, намаз торгызуың, намаз укуың, закат бирүең, Рамазан аенда ураза тотуың һәм моны булдыра алсаң, йортка, ягъни Әл-Харам мәчетенә хаҗ кылуыңнан гыйбарәт дип әйтте. Бу кеше садакта, ягъни син дөресен әйттең, диде. Без аның Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва саллям сорау бирүенә һәм сүзләренең дөрестлеген раслауына гаҗәпләндек, ди Умар. Соңыннан ул: "Хәзер миңа иман турында хәбәр ит әле", диде. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям: "Иманның асылы синең Аллаһка, аның фәрештәләренә, аның китапларына, аның илчеләренә, кыямәт көненә һәм шулай ук яхшысы да, начары да тәкъдир кылынганлыгына иман китерүеңнән гыйбарәт", диде. Бу кеше тагын: "Син дөресен әйттең", диде. Соңыннан ул: "Миңа ихсан хакында хәбәр ит әле", диде. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям: "Ихсанның асылы Аллаһка аны күреп торган кебек гыйбадат кылу. Әгәр дә син аны күрмисең икән, дөреслектә ул сине күреп тора икәнлеген хәтереңдә тоту", дип әйтте. Соңыннан ул: "Хәзер миңа бу сәгать хакында хәбәр ит әле", диде. Ягъни кыямәт көне. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям: "Моның хакында соралучы кеше сорау бирүчедән артыгын белми", диде. Ул чагында миңа аның билгеләре хакында хәбәр ит", диде. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям әлеге сәгатьнең якынлашу билгеләреннән булып, кол хатын үзенең хуҗабикәсен тудырыр. Һәм син ялан аяклы, ялангач, ярлы сарык көтүчеләренең бер-берсен биналарның, ягъни йортларының биеклегендә узып китәргә тырышуларын күрерсең, дип әйтте. Соңыннан бу кеше китеп барды. Берникадәр вакыт узгач, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям: "Эй Умар, бу сорауларны кем биргәнен беләсеңме?" дип сорады. "Мин моның хакында Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белә", дидем. Шул вакытта ул саллаллаһу алейһи ва саллям: "Бу кеше сезне динегезгә өйрәтергә дип килгән Җәбраил иде", диде. Әлеге хадисны Имам Муслим китерә 8-нче номер астында. Шейх Усаймин рахимахуллаһ әйтә: "Бу бөек хадис. Хадисның ахырында Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям Умардан радиллаһу анху: "Эй Умар, бу сорауларны кем биргәнен беләсеңме?" дип сорады. Ул: "Моның хакында Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белә", диде. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям: "Бу кеше сезне динегезгә өйрәтергә дип килгән Җәбраил иде", диде. Димәк, безнең динебез шушы хадистә тупланган икән. Чөнки ул үз эченә бар динне, исламны, иманны, ихсанны алган. Асты шөрмәдә шундый аңлатма бирелеп кителә. Кемдер шундый сорау бирергә мөмкин. Безнең динебез булай да ислам дип атала бит инде. Ә монда ислам дине исламнан тора дип искә алына. Моны ничек аңларга?
Бу бик тә урынлы сорау. Һәм ул бер мөһим кагыйдәне аңларга этәрә. Кайбер очракта ниндидер гомуми атама берничә өлештән торырга һәм һәр өлеше дә гомуми исем белән аталырга мөмкин. Исламның гомуми атамасы бар. Ислам ул тәүхид аша Аллаһка бирелү, аңа гына буйсыну, итагать итү, ширктән һәм ширк әһелләреннән ерак булу. Менә әлеге ислам 3 өлештән тора. Ислам, иман, ихсан. Моны хакында тулырак итеп китабыбызның алдагы бүлекләрендә танышып китәрбез әле. Шейх Салих әл-Шейх, ягъни монда инде хәзер икенче шейхның, Шейх Салих әл-Шейхның сүзләре китерелә. Хафизахуллаһ Ан-Нававиның 40 хадисне аңлатма китабындагы Җәбраил хадисенә шәрх кылып булай дип яза. Коръәндәге Әл-Фатиха сүрәсен Уммул Коръән, ягъни Коръән анасы дип атыйлар. Чөнки әлеге сүрә кыскача гына әйтеп, Коръәндә хәбәр ителә торган бар мәгънәне дә үзенә туплаган. Шул сәбәпле кайбер галимнәр әлеге хадисне дә Уммус Сунна, ягъни сөннәт анасы дип атыйлар. Чөнки асылда бар сөннәт шушы хадискә кайтып кала. Мисал өчен, бу хадистә ислам дине акыйдасы, ягъни инану, дини тәгълимат аңлатып кителә. Акыйда иманның 6 баганасына иман китерүгә, ышануга нигезләнә. Ягъни менән нәрсә ул акыйда, менә акыйда дигән сүзне ишетәбез. Нәрсә ул акыйда? Синең акыйдаң нинди диләр? Ягъни аның акыйдасын дөрес акыйдадамы? Нәрсә ул акыйда? Менә шул. Иманның 6 баганасы. Иманның 6 баганасы, менә шуңа ышану, инану, һәм пәйгамбәребез, һәм сахабаларыбыз төсле ышану, инану. Шулай ук әлеге хадистә исламның баганалары, гыйбадәтнең кайбер төрләре, практик яктан кылына торган гамәлләр дә аңлатылып ителә. Монысы ислам хакында сөйләгәндә. Бу хадистә мөселман кешесенең үзен ничек тотарга тиешлеге, аның рухи юлы, эчке әдәбе хакында да хәбәр ителә. Мөселман кешесе Аллаһтан ничек куркырга, үзен Аллаһка карата ничек тотарга тиешлеге ихсан хакында сораганда әйтелә. Әлеге хадистә яшерен гыйлемгә караган, ягъни безгә билгеле булмаган нәрсәләр хакында да хәбәр ителә, ягъни гаиб нәрсәләр. Монысы сәгать, ягъни кыямәт көне хакында сораганда. Шуңа күрә дә бу хадис сөннәтнең күп өлешен үз эченә ала. Нәкъ Аллаһның Ан-Нахл сүрәсендәге сүзләре төсле ди. Монда Ан-Нахл сүрәсенең 90-нчы аяты китерелә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди якынча мәгънәсе? Дөрестлектә Аллаһ үзенә һәм бәндәләренә карата гадил, ихсанлы булуны һәм якын туганнарның хакларын үтәүне әмер итә. Ул шулай ук фәхишлекне, ягъни шәригать тарафыннан яманланганны һәм башкаларны кыерсытып зулым кылуны тыя. Ул Аллаһ сезне шушы әмерләрне һәм тыюлары белән вәгазьләп тора. Бәлки сез аның үгет нәсихәтләре белән вәгазьләнеп тәэсирләнерсез ди. Бу Ан-Нахл сүрәсе 90-нчы аят. Менә әлеге аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, дөрестлектә Аллаһ үзенә һәм бәндәләренә карата гадил булуны әмер итә ди. Асты шәрмәдә аңлатылып китә. Аллаһка карата гадил булуның мәгънәсе Аллаһның Раббылыгында, иләһлегендә, исем сыйфатларында бердән-берлеген танып, аңа ширк кылудан ерак булу һәм гыйбадәтнең бар төрләрен дә җиренә җиткереп, аңа гына багышлап кылу. Ягъни Аллаһка карата гадил булу, бер үзенә генә гыйбадәт кылу, ягъни тәүхид әһле булу. Аллаһның бәндәләренә карата гадил булуның мәгънәсе инсафлы булган хәлдә кешеләрнең хакларын үтәү, аларга зулым кылмау, аларны рәнҗетмәү, алдаламау, әманәтләрен җиренә җиткерү һәм аларга биргән вәгъдәләргә тугры булу. Һәм Шейх Салих әл-Шейх дәвам итеп әйтә, сәләфләрдән булган кайбер тәфсир галимнәре бар дин менә шушы аятта тупланган дигәннәр. Һәм шулай ук пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләренең асылы да менә шушы хадискә кайтып кала. Бу хадис Җәбраил хадисе буларак билгеле дип әйтә Салих әл-Шейх. Бу Имам Ан-Нававиның 40 хадисенә шәрих китабы 40-42 битләр дигән. Шейх Усәймин рахимахуллаһ дәвам итеп әйтә. Сахабалар пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янәшәсендә бик еш утыра торган булганнар.
Чөнки Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям һәр вакыт үзенең сахабалары яисә гаиләсе янәшәсендә булган. Шунлыктан аның тормышы һәр вакыт күз алдында булган. Ул үзенең өендә йорт эшләре белән шөгыльләнгән, сарыгын сауган, киемен ямаган, аяк киемен төзәткән, гаиләсенә ярдәм иткән, яисә сахабалары белән мәчеттә утырган, я авыру кешенең хәлен белергә дип барган, я якын кешесен зиярат кылган һәм башкалар. Тормышының гыйбадәт белән мәшгуль булмаган бер генә мизгеле дә булмаган. Ягъни барысы да гыйбадәт, машалла. Асы шөрмәдә аңлатылып кителә. Гарәп телендәге гыйбадәт төшенчәсе буйсыну, итәгатьле һәм түбәнчелекле булу, табыну мәгънәсенә ия. Шәригатьтә исә гыйбадәт ул Аллаһ яраткан һәм риза булган. Аны шиксез яратып һәм аңа якынайырга теләп, күңелдән һәм тел белән әйткән сүзләр, калб һәм агъзалар белән кылган гамәлләр. Ягъни Аллаһ Тәгалә яраткан барлык сүзләр, гамәлләр һәм инанулар. Аллаһны шиксез яратып һәм аңа якынайырга теләп, аның яратмаганнарыннан һәм риза булмаганнарыннан баш тарту шулай ук гыйбадәт була. Аңладыгызмы? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә намаз торгызыгыз, закат түләгез, әти-әниләргә яхшы мөнәсәбәт, мосын гыйбадәт икән, шулай гыйбадәт икән беләп, шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла тушрику бихи шай'a", Аллаһка бер нинди ширикләр кылмагыз. Ягъни әти-әнигезгә кышкырмагыз. Шулай бит хәмер ичмәгез. Бу да, әгәр без менә шул нәрсәләрдән тыелабыз икән, бу да гыйбадәт булып исәпләнә. Дәвам итәбез. Ул саллаллаһу алейхи ва саллям вакытның кадерен белгән. Безнең кебек вакытын әрәм итмәгән. Менә шуны хакында менә уйларга кирәк безгә, менә карагыз. Ул вакытның кадерен белгән, безнең кебек вакытын әрәм итмәгән. Ни гаҗәп, адәм баласының иң кадерле нәрсәсе аның вакыты. Әмма кеше моңа иң очсыз нәрсәгә караган төсле карый, вакытын әрәм уздыра. Һәм Аллаһи шулай, субханаллаһ. Без үзебезнең гамәлләребез белән дә моңа дәлил булып торабыз. Аллаһ субханаһу ва тааля булай дип әйтә: "Хатта иза жаа ахадахумул мауту қала раббирҗиун лаалли аъмалу салихан фима таракту". Якынча мәгънәсе, аларның берәрсенә үлем килгәч, Аллаһ Тәгалә әйтә инде. Ул, ягъни менә шушы кеше: "Эй Раббым, мине дөньяга кире кайтар, Раббирҗиун. Бәлки мин эшли алмый калган изге гамәлләремне башкарырмын", дияр. Бу Әл-Муъминун сүрәсе 99-100 аятлар. Шейх Усаймин әлеге аятны аңлатып булай ди: "Бу аяттагы сүзләр адәм баласының: "Эй Раббым, мине вакытымны бушка уздырмас өчен кире кайтар әле", дип әйтәсе килүен аңлата. Игътибар итегез әле, ул кеше: "Мине үземнең мал-мөлкәтем, хатыным, машинам, сарайларым белән вакыт уздырыр, ләззәтләнер өчен кире кайтар", дип әйтмәячәк. Ул: "Бәлки мин эшли алмый калган изге гамәлләремне башкарырмын", дип әйтәчәк. Машалла. Менә шушы аяттан гына күрәбез, нәрсәгә кеше үлгәндә вакыты өчен уфтаначак. Машалла. Монда әйтелми, менә монда аяттан гына нәрсә ди: "Мине дөньяга кире кайтар, бәлки мин эшли алмый калган изге гамәлләремне башкарырмын". Менә минем вакытым булды, ләкин шушы вакытымны юк-бар нәрсәгә мин сарыф иттем. Аңладым, үлдем, үлемне күрдем, кире кайтар. Шушы вакытымны мин буш нәрсәләргә уздырмаячакмын. Син яраткан сүз гамәлләрне эшләп уздырачакмын, дип әйтергә тели. Шейх Усаймин рахимахуллаһ дәвам итеп әйтә: "Вакыт үтә, һәм без аннан бер нинди дә файда алмыйбыз. Шуңа күрә дә вакыт иң кадерле нәрсә булып санала. Тик без аңа иң очсыз нәрсәгә караган кебек карыйбыз. Вакытыбызны бер файдасызга үткәрәбез. Әле алай гына да түгел, вакытыбызны безгә зарар китерә торган нәрсәгә әрәм итәбез. Мин ниндидер билгеле бер кеше хакында әйтмим. Бүгенге көннең күпчелек мөселманнары хакында әйтәм. Машалла, субхана, шейхның үлгәненә 20 елдан артык. Әле ул вакытта телефон булмаган. Ул вакытта интернет булмаган. Менә бүген көнне күрсә нәрсә дип әйтер микән шейх, субханалла. Бүген бигрәк тә инде.
Кызганычка, алар вакытларын буш сүзләр, буш гамәлләр белән үткәрәләр. Дини эшләргә җитди карамыйлар. Аларның күпчелеге игътибарсыз, гамсез. Алар хәтта үз гамәлләре, диннәре бәрабәренә булуга игътибар итмичә, бары тик тәннәренә ләззәтлек бирә торган нәрсәләргә генә өстенлек бирәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям исә файдасы билгеле бер кешегә генә булсынмы, яисә барчасына да кагыламы, һәр вакыт файдалы нәрсә белән генә шөгыльләнгән. Менә шуннан да менә бүген генә карасаң, күпчелек кешеләр, машалла, аларга нәрсә кирәк? Аларга фақат менә шул тәннәренә ләззәт китерә торган нәрсә, һәм бары тик күңел ачуына кирәк. Бары тик күңел ачуына кирәк. Концерт, анда мунча ташы, маски шоу, нәрсәкәйләр, тегесе монысы, хихи хаха, теге субханалла. Шейх Усәймин тәмәйтеп әйтә. Көннәрнең берендә сахабалар Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям белән бергә утырып торганда, Умар булай дип әйтә бит хәдистә, һич көтмәгәндә яныбызга күз явын алырдай ак киемле, кап-кара чәчле ниндидер бер ир кеше килде. Кыяфәтенә караганда, аны сәфәрдәге кеше дип атап булмас, һәм безнең арада аны беркем дә белми иде. Шейх Усәймин әйтә, бу бик тә гаҗәп нәрсә. Күз алдына гына китерегез. Ул кеше мусафир булмаган. Аның хакында бу кеше яңа гына юл сәфәреннән килде дип әйтерлек түгел. Ни өчен дигәндә, мусафир кеше бигрәк тә ул чорда тузанга батып, чәчләре тузгып беткән халәттә була. Чөнки алар дөя өстендә яисә җыяу йөргәннәр. Элек җирдә асфальт булмаган, бар юллар да тузанлы булган. Шул ук вакытта бу кеше безнең җирлектә яшәүчеләрнең берсе дип тә әйтә алмаганнар. Чөнки аны беркем дә белми. Алар бу кешене күреп бик нык гаҗәпләнделәр. Чөнки ул пөхтә килеш, ап-ак киемнән, кап-кара чәчләре чиста булган хәлдә килде. Шулай итеп, чәченең кара булуы аның яшь егет икәнлегенә, киеменең ап-ак булуы исә өстендә сәфәр эзләренең булмавын аңлата. Бу урында мактауга лаек ике сыйфатны искә алып китсәк дөрес булыр. Ул да булса, чиста пөхтә кием һәм чиста чәчләр, ягъни тәннең чиста булуы. Галим, укытучы янына гыйлем алырга килгән кеше киеменең һәм үзенең чисталыгына бик игътибар итәргә тиеш. Шунысын да әйтеп китү урынлы булыр. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ак кием яраткан, ак кием кигән һәм вафат булган кешеләрне ак кәфенлеккә төрергә әмер иткән. Әле хадис, әлеге сүзләр менә Абу Дауд һәм Тирмизи, Имам Әхмәднең муснадында хәбәр ителә, сахих хадис. Ягъни, әгәр синең мөмкинчелегең була икән, ак төстә киенергә тырыш, ак кием киергә тырыш. Чөнки Пәйгамбәрбез ак төсне яраткан, һәм менә үлгән кешеләрне дә ак кәфенлеккә төрергә әмер иткән. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп утыра. Бу кеше Җәбраил алейхиссалам, бөек фәрештәләрнең берсе була. Башкарган эшенең бөеклеге аркасында ул хәтта без белгән фәрештәләр арасыннан иң яхшысы булып исәпләнә. Чөнки аның эшчәнлеге, аңа йөкләтелгән вазифа Аллаһтан аның илчеләренә вахи җиткерү. Ул бөек фәрештә. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аны үз кыяфәтендә ике мәртәбә күрә. Беренчесе аның җирдә, икенчесе күктә була. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллям Җәбраил фәрештәне беренче мәртәбә күрүе Хира куышлыгында була. Аның 600 канаты булып, шул канатлары белән ул бар офыкны каплап ала. Моның хакында иншалла без үзебезнең сира дәресләребездә карап китәчәкбез. Нәкъ менә шушы бүлеккә килеп җиттек тә инде сирада. Иншалла, Аллаһ җиңеләйсә, анда танышачакбыз. Фәрештәләрнең канатлары бар. Шул сәбәпле алар бик тиз оша алу сәләтенә ия. Аллаһ субханаһу тааля фәрештәләрне икешәр, өчәр, дүртәр канатлы илчеләр иткән, Аллаһка мактаулар булсын дип әйтә. Бу Фатир сүрәсе 1-нче аят. Карагыз, Аллаһ Тәгалә фәрештәләр икешәр, өчәр, хәтта 3 канаты бар. Дүртәр канатлы илчеләр иткән, Аллаһка мактаулар булсын. Җәбраил фәрештәнең күпме канаты булды? 600 канаты булды, машалла. Аллаһ субханаһу тааля булай дип әйтә. Бу Кур'ан
Аллаһ тарафыннан Мухаммадның күңеленә салынган вахи генә, һич башка нәрсә түгел. Аны куәтле һәм мәхәббәт сурәтле Җәбраил өйрәтте. Ул, ягъни Җәбраил, югары офыкка күтәрелде, соңыннан якынайды һәм җиргә төште. Ул аннан, ягъни Мухаммадтан 2 җәя озынлыгы, хәтта аннан да якын ара ераклыгында иде. Бу Ан-Наҗм сүрәсе 4-9 аятлар. Әлеге аятларда сүз Җәбраилне алейһиссалам җирдә күрү хакында бара. Ул күктән җиргә төшеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына якыная һәм вахи кылынырга тиеш булган аятларны аның күңеленә сала. Икенче мәртәбә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Җәбраилне алейһиссалам күктә күрә. Моның хакында Аллаһ субханаһу ва тааля булай дип әйтә: Дөреслектә ул Мухаммад аның, ягъни Җәбраилның хакыйкый кыяфәтендә төшкәнен инде тагын бер күрде. Ул күрү Сидрату аль-Мунтаха агачы янында иде. Бу диде Миграҗ вакытында була. Сидрату Мунтаха агачы янында иде дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бу Ан-Наҗм сүрәсенең 13-14 аятлары. Монда әйдә Шейх Саадиның тәфсирен карап киттек. Шейх Саади, Аллаһ аны ярдыкасын, үзенең тәфсирендә булай дип әйтә: Бу хәл Җәбраилне, ягъни Җәбраилне күрү 7нче күктә үскән Сидратул Мунтаха дип аталган зур агач янәшәсендә булды. Аңа җирдән күтәрелгән һәм Аллаһтан ингән бар нәрсә дә барып ирешә ди. Ягъни менә Сидратул Мунтаха ул менә шушы күктә, 7нче күктә үскән агач икән. Аллаһ субханаһу ва тааля фәрештәләргә башка сурәткә дә керә алу мөмкинлеген биргән. Әлеге хадистә хәбәр ителгәнчә, ул Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям янына кеше кыяфәтендә килгән. Һәм без беләбез, шулай ук бер сахабаның Дихья ибн Кәлби, Дихья аль-Кәлби, Дихья исемле ялгышмасам, сахаба кыяфәтендә дә килә торган булган. Ләкин мусында ул икенче кыяфәттә килгән. Бик матур, бик шибәр сахаба була, менә шуның кыяфәтендә дә килә торган булган ул Пәйгамбәрбез янына. Шейх Утәймин дәвам итә. Шулай итеп, Җәбраил алейһиссалам Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына якын килеп, тезләре аның тезләренә терәлерлек итеп утыра, кулларын үз аягы өстенә куя. Аның шушы гамәле нәрсәгә ишара итә? Бу әдәпнең камиллегеннән. Аның шулай эшләве галим янына гыйлем истәргә дип килгән укучының укытучысы каршында үзен ничек тотарга кирәклеген күрсәтә. Укучы, гыйлем истәүче кеше булдыра алганча, укытучысы каршына якын килеп, әдәп, хөрмәт белән әйтеләчәк мәгълүматны тыңларга әзер булып утырырга тиеш. Бу безнең дини дәресләрдә дә, иң беренче чиратта, дөньяви дәресләрдә дә, дөньяви вакытта да, син мәктәптә укыйсың, колледжда укыйсың, институтта укыйсың. Хөрмәт, укытучы кешегә хөрмәт күрсәтеп, әдәп күрсәтеп, янына килеп, ул әйткән мәгълүматны үзләштерергә тырыш. Әдәпнең әлеге төрө бик тә мөһим. Шуңа күрә дә укучы кешенең ничек итеп утыруында, сөйләшүендә, сорау бирүендә тәрбиялелек күрсәтүенә карап, укытучы кешенең дә аңа карата ихтирамы артачак. Ул аны үзенең якын кешесе итәчәк. Укучысының биргән сорауларына яхшы итеп җавап бирергә тырышачак. Шулаймы? Син укытучы кеше, шулаймы? Әлеге әдәпләр галим кешенең йөрәгенә тәэсир итмичә калмый. Шәригать шикләреннән узып китмичә, галим каршында үзеңне күбрәк куштырдаклар эчендә түбәнсеткән саен, галим кеше үзенең игътибарын да сиңа күбрәк юнәлтәчәк. Шуңа күрә дә галимнәрнең якын укучылары бар. Ә моның сәбәбе исә укытучыга карата булган әдәпкә бәйле. Менә шурында бер искәрмәдә ясап китик. Субханалла, синең бер укучың булырга мөмкин. Ул икеле капчыгы булырга мөмкин. Ләкин менә шушы әдәплелеге белән, ничектер сиңа карата булган йомшаклыгы белән, тәкәббер булмаганы белән, ул синең йөрәгеңне яулый да ала инде, машалла. Шулай бит. Юк инде бу. Ноль инде бу, субханалла. Ләкин аңа яхшырак билге куярга тырышасың, куясың килә. Икелелек эшләдең икән, ичмасам, эшлелек булса да куярга инде.
минус 4-кә булса да тарттырып булмас бит икән инде дигән буласың. Бер отличник булырга мөмкин. Ләкин нинди тәкәббер бу, ниндидер озон телле бу, тарткалаша бу. Менә бу отличник булуына да карамастан, ул синең йөрәгеңә ятып бетми. Ни өчен син аннан тынычлык күрмисең, да җаныңа рәхәтлек күрмисең субханалла. Киресенчә сине сарыңны кайнатып кына тора бу. Менә шушы фәнне белгәне өчен, бишлеге җавап биргәне өчен син аңа бишле куясың инде. Менә теге укучы, менә шул үзенең әдәплелеге белән сине әсир итеп ала. Шуңа күрә дә безнең галимнәребез, сәләфләребез инде сүзләре бар. Әгәр дә бүгенге көндә кешене әсирлеккә алып була торган булса, ягъни пленга алып була торган булса, ул да булса күркәм холык белән, әдәп белән генә әсирлеккә алып була ди. Менә бу һәммәбезгә дә үрнәк. Бу беренчедән укучыларга да һәм укытучының үзенә дә. Менә син укытучы, син ушулай балаларның әти-әниләре белән дә эшлисең, мөгамәлә кыласың. Әти-әниләренә дә күрә яхшы мөнәсәбәттә бул, күркәм мөнәсәбәттә һәм шулай итеп үзеңнең күркәм холкың белән, әдәмең белән менә шушы әти-әниләрне дә үзеңә кул итеп ал, аларны әсирлеккә ал, машалла. Әлегә бер менә бу хәзер бит ярым. Губдырабыз да. Җәбраил алейһиссалам пәйгамбәребез каршына килеп утыра һәм "Эй Мухаммад" дип дәшә. Ул пәйгамбәребезгә "Эй Аллаһның илчесе" дип түгел, чүлдә яшәүче гарәпләр, ягъни бәдәвиләр дәшкән кебек дәшә. Бәдәвиләр шәһәрдән, ягъни Мәдинәдән еракта яшиләр. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям белән ни рәвешле сөйләшергә кирәклеге хакындагы әдәпне белмиләр. Шуңа күрә дә алар пәйгамбәребез янына килгәч, "Эй Мухаммад" дип эндәшәләр. Җәбраил дә алейһиссалам үзен сахабалар каршында чүлдән килгән кеше итеп күрсәтергә тели. Аллаһ өйрәткән әдәпне белгән сахабалар исә "Эй Мухаммад" дип түгел, "Эй Аллаһның илчесе" дип мөрәҗәгать иткәннәр. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля арагызда булган Аллаһ илчесенә дәшүгезне бер-берегезгә дәшкән төсле үк итмәгез дип әйтә. Бу Нур сүрәсе 63-нче аят. Бу аят бер яктан Пәйгамбәргә саллаллаһу алейһи ва саллям исеме белән дәшмәгез дигәнне аңлатса, икенче яктан Пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи ва саллям сезгә атап дәшүен башка кешеләрнең дәшүе кебек итмәгез дигәнне аңлата. Без Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи ва саллям хәбәр ителгән әмерләргә телибез икән үтәрбез, теләмибез икән үтәмибез дип, гади кешенең әмерләренә караган төсле карарга тиеш түгел. Шулай ук аннан саллаллаһу алейһи ва саллям хәбәр ителгән тыюларга да әгәр теләмәсәк үтәмәбез, теләсәк үтәрбез дип, гади кешенең безгә карата әйткән тыюларына караган төсле карарга тиеш түгел. Шулай ук аңа саллаллаһу алейһи ва саллям мөрәҗәгать иткәндә дә "Эй фулан" дип бер-береңә, иптәшеңә дәшкән кебек дәшергә түгел, "Эй Аллаһның илчесе" дип дәшергә кирәк иде. Әмма бу чүл кешеләре гыйлемнән ерак булганга күрә, әле аларның күбесе надан булу сәбәпле, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям янына килгәч, аңа исеме белән "Эй Мухаммад" дип эндәшәләр. Җәбраил, Аллаһның аңа сәламы булсын, пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва саллям "Ахбирни анил ислам", миңа ислам хакында хәбәр ит әле ди. Ягъни, нәрсә ул ислам? Ислам төшенчәсен ике мәгънәдә аңлап була. Беренчесе, бар динне үз иченә алган, киң мәгънәдәге ислам. Икенчесе, тар мәгънәдәге ислам, ягъни тышкы гамәлләр белән бәйле булган ислам. Шул гамәлләр сәбәпле кеше күфрлектән чыгып, исламның беренче баскычына баса һәм мөселман була. Җәбраил, Аллаһның аңа сәламы булсын, бу очракта пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи ва саллям тышкы гамәлләр белән бәйле булган ислам хакында сорый. Асты шөрмәдә шундый аңлатма бирелеп китә. Тышкы гамәлләр белән бәйле булган ислам дип, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям Җәбраилнең алейһиссалам миңа ислам хакында хәбәр ит әле дип соравына биргән җавапны әйтәбез. Ник аны тышкы гамәлләр белән бәйле булган ислам дип атыйлар? Чөнки исламның шул 5 баганасы гамәлләр аша күренә. 2 шәһадәтне тел белән әйтәбез, калган 4 багананы, ягъни намаз, ураза, закат, хаҗда тышкы гамәлләре без аша күрсәтәбез. Бу тиешле минимум.
шуның аша кеше ислам диненең беренче баскычына баса һәм мөселман дип атала башлый. Шейх Усеймин дәвам итеп әйтә, рахимахуллаһ, Җәбраил фәрештәнең хәбәр ит әле дигән сүзнең мәгънәсе син өйрәнгән, сиңа Раббыңнан ингән мәгълүматны хәбәр ит. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзеннән уйлап чыгарып берни дә сөйләми. Ул бары тик Аллаһтан ингәнне генә хәбәр итүче. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, ислам ул синең Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы бер илаһ та юк һәм Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип шаһадат китерүең дип җавап бирә. Һәм дәвам итәне калганнарында шулай дип башлый. Шулай итеп, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Җәбраилнең алейһиссалам соравына җавап итеп, исламның нәрсә икәнлеген аңлатып, аның баганаларын саный башлый. Хәзер сезнең белән исламның шушы баганаларын карап китәрбез. Һәм без моны киләсе дәресебездә башларбыз. Ул да булса Җәбраил фәрештәнең нәрсә ул ислам дигән соравына пәйгамбәребезнең җавабы һәм Шейх Усейминның биргән аңлатмасы шәрехе булыр. Шушы урыннан нокта куябыз. Җазакумуллаһу хайран. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.